Quyoshday жылы көңіллі, sabır жанлы әниебіз, ең назлы әбекәйебіз Сулейманова Мәвлигүл Исхаковнаны бүген 70 яшьлек юбилейі белән котларга ашыгабыз. Дип башлана Иске Кулатка эшчеләр поселогына юллаган котлау сәламе. Аны сезгә Мәвлигүл Исхаковна, кызыгыз Лилия, киявегез Иршат, оныкларыгыз Юлия, тормыш иптәше Самир, Гөлия һәм оныкчагыз Ризван язганнар. Нинди генә гомер мизгеленә килеп җитмәсен, бала өчен әнкәй барыбер яшь кала. Шуңадыр сөеклебез, без синең саннарыңа артык ышанасыбыз килми. Кадер-хөрмәткә төреп, бер нинди җилләр тидермичә, сау исән килеш, яшь булып саклыйсыбыз килә. Синең карашың безгә яшәргә көч исти. Һәр вакыт үзебезнең өлгебез итеп куеп, без горурланып, минем әни, минем әбекәй дип эндәшәбез. Халкың матур булу сәбәпле тормышың да матур. Күп санлы дус туганнарың еш кына сиңа кунакка килгәләп йөриләр. Үзең дә бер генә дә тик торырга яратмыйсың. Һәр вакыт хәрәкәттә бәрәкәт дип нидер эшлисең. Озак кына бу шулай булса иде. Синең яннарыңа без дә сөенешеп, җыелышык. Кадерле әниебез, яраткан әбекәйебез. Син киң күңелле, кешелекле, олы жанлы кеше. Тормышның һәр көнен мәгънәле итеп, яратып, хезмәт белән кичерәсең. Тормышың бөтен, мул. Шушы рәхәтне булдырган кулларың сызлауны, тынгысыз җаның ару-талуны белмәсен. Саулыкка төренеп, бәрәкәттә, муллыкта яшәргә насыйп булсын. Сиңа көрәштәй нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкның иң олысын телибез. Киләчәктә дә балаларың, оныкларыңа сөенеп, аларның кадер-хөрмәтен тоеп, игелекләрен күреп яшәргә язсын. Һәр туартаң исәнлек, саулык, гаилә бәхете, искәрмәс бәхет, шатлык, куанычлар гына алып килсен сиңа. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын, ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Йыллар арты йыллар өстәрсә дә, һаман күңелеңне яшәртсен. Нурлар сибеп көләч йөзләреңә гөлшат итеп кенә яшәтсен. Бүген синең юбилеең, телибез бәхет, шатлык, күңел күгең якты булсын, тәннән китмәсен саулык. Хөрмәтле Мәвлигүл Исхаковна, матур 70 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Бала-оныкларыгыз сайлаган алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Рәхмәтләрем чиксез сиңа минем, әнием сине минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Рәхмәт сиңа әнием, рәхмәт диям, мине саклап яклап үстердең. Кырау төшермәдең, сындыртмадың, көчле булды пекен күрдең. Рәхмәтләрем чиксез сиңа минем, әнием сине минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Көндә елмаюлы караш белән бүләкләдең иртә кичләрен. Иман нуры кыдрәт, зур көч бирдең, чыныга ашсын дип теләгем. Рәхмәтләрем чиксез сиңа минем,
Әнем сені менің тірәгім, исәнлігің болсын бәғірім менің, саулық менен сиңа бөләгім. Берген кеңешелерің көңіліме жылы орын табып орын аша. Қылған дұғаларың ақ нұр болып, йөрәгемә килеп тоташа. Рәхмәтләрем шиксез сиңа минем, әнем сені менің тірәгім, исәнлігің болсын бәғірім менің, саулық менен сиңа бөләгім. Исәнлігің болсын бәғірім менің, саулық менен сиңа